Коронавирус ул үзе бер дәвер, һәр дәвернең үз мәзәкләре була. Менә безнең кадак та бу атнада изоляциядән чыгып, атнаның гаҗәп хәлләрен сезгә җиткерергә әзер. Сүз Данил Сафаровка. Исәнмесез. Лукашенко катлаулы әйберләрне җиңел итеп аңлатып бирергә иң маһир кешедер мөгаен. Әле бер ай элек ул коронавирусның юк икәнен булай испатлаган иде. Здесь нет вирусов никаких. Вот ты же не заметила, что они летают? И я тоже не вижу. Ә шушы көннәрдә Белоруссия президенты халыкка үз нәсихәтен бирде. Если ты уже целовался с кем-то, то целуйся дальше. Не лезь там, если ты мужик, к другой женщине и так далее. Ну, потерпи месяц. Если ты где-то терся там в семье, останься в семье. Игътибар итегез, журналистлар шундый җитди кыяфәт белән артыннан язып бара. Если ты терся в семье, если ты целовался, не лезь к другой женщине. А Лукашенко дәвам итә. Ну, а когда ты сидишь все время дома, опустив руки сопли, развесивши, кашляешь, не кашляешь, легкие не работают. Упустив руки, сопли, развесивши. Батьканың шедеврларын язып кына өлгер. Будь добры, помедленнее. Я записываю. Телевизор кабызмыйча авылга бәрәңге утыртырга кайтсаң, коронавирусны гөпшем онытасың. Здесь нет вирусов никаких. Язның бер көне ел туйдыра. Татарстанның төрле районнарында бәрәңгене төрлечә утырталар. Кем әйтмешли, бабайлардан калган технологияләр буенча. Бу видеоны безгә Азнакай районы Тымытык авылыннан җибәрделәр. Бәрәңгене кул белән утыртып мәшәкатьләнмәгәннәр. Мин әйтәм, без танклар һәм ракетлар эшләргә өйрәндек. Бәрәңге утырткычны ясадык. Бар да автоматлаштырылган, әмма таяк белән төртеп утыручы кешесез барыбер булмый. В то время, как наши космические корабли бороздят просторы Вселенной. Пандемия тормышыбызга үз җүләрлекләрен кертә. Менә Краснодар балконнарының берсендә гөрләтеп туй иттеләр. ЗАГС апасы кияү белән кәләш янына автовышка белән менде. Шәп бит, аның каравы гомерлеккә истә кала торган бәйрәм. Рәсми өлештән соң яшьләр фатир буенча сәяхәткә киткәндер, ишеккә мәхәббәт йозагы элгәндер, газ плитәсендәге ут янына чәчәкләр салганнардыр. Бәхетле генә булыгыз, әмма пандемия беткәнче дистанцияны саклагыз. Татар җырчылары исә туйларсыз калды. 2 ай буе Инстаграмнан гына җырладылар. Ә Ришат Фазлый Ахматов түләүле онлайн концерт куярга тәвәккәл кылды. 100 сум түлисең дә, телефоннан карыйсың. А что так дешево, дип язды аңа Зөфәр Хәйретдинов. Это дешево, надежно и практично. Коронавирус шуны күрсәтте. Бер генә һөнәргә ия булу бик куркыныч икән бүген. Пандемиядә эшсез калмас өчен 70 төрле һөнәр дә аз. Әнә Лаиш главасы да 70 төрле һөнәрле икән. Ветеранны үзе гармонда уйнап кутлады. Шәп сиптерә бит, хромкасы белән автовышкага утыртып, хет бүген туйга җибәр.